Selam dostlar, nihayet may bayramları җитте. Күпме көттек аларны дип әйтер идек дә бит. Үз изоляция дәвам итә. Борчылма Гүзәл, тиздән 9 майда җитәчәк. Анда телевизордан сугыш турында төрле кызыклы фильмнар күрсәтәчәкләр. Табигать, шашлык. Гүзәл, форточканы ачып куй. Бусы бер, шашлыкны духовкада да кыздырып була. Ике булдымы? Ярый, Роберт, өченчесен үзем әйтәм. Яңалыкларны башлыйк. Узган атнаның төп җиде яңалыгын сездә тыңлагыз дуслар. Яхшы яңалыктан башлыйк әле. 2020 ел медиа күзәтүләр тарихында иң эссе ел булачак. Шуңа күрә яраткан язылучыларыбыз борчылмасагыз да була. Әле ноябрь аенда да су керергә өлгерәчәксез. Төгәлрәк әйтсәк, 2020 ел эсселеге глобаль җылыну процессы нәтиҗәсе. 5 ел рәттән җир шарында һава температурасы үсә бара. Бигрәк тә бу Европада күзәтелә. Без сезгә инде хәзердән үк социаль челтәрләрдә туйдырды инде бу эсселек дип яза башларга тәкъдим итәбез. КФУ өстендә болытлар куера. Вузны тәмамлаучылар интернетта үз диплом эшләренең сатуга эленүенә тап булганнар. Һәм шунда ук фәнни хезмәтләрнең ни рәвешле шикле сайтларга эләгүен аңлатуны сорап, университетка мөрәҗәгать иткәннәр. Сишәмбедә югары уку йорты фәнни хезмәтләрне интернетка элүләреннән баш тартып, диплом эшләренең фәкать университет сайтында гына урын алуы һәм шул рәвешле плагиат белән көрәшергә теләүләре турында белдерергә ашыкты. Вуз спекулянт сайтларны блокировкалау өчен шикаят язарга җыену турында да вәгъдә итте. Әмма студентларны үз дипломнарының интернетта эләгүеннән бигрәк университетның акча эшләргә теләүче мошенникларның һәрвакыт булачагы һәм монда бернинди дә проблема юклыгы турындагы беренче сүзләре шаккаттырды. Студентларның гомум ризасызлыгын тоеп алгач кына вуз интернетта квалификацион эшләрне сату белән көрәш башларга вәгъдә бирде. Узган атна Казанның студентлар дөньясы өчен чыннан да гаугалы булды. Сишәмбе көне шурнында КНИТУ КХТИ ректоры Сергей Юшко тоткарланды. Аны 13 ел дәвамында ялган рәвештә декан булып торуында гаеплиләр. Юшко үз гаебен билгеле танымаган, сораулар алудан соң ректорга өй аресты билгеләгәннәр. Шул ук көнне Путин кабат милләткә мөрәҗәгать итте. Бу юлы аның чыгышын рекордлы 3 сәгатькә тоткарладылар. Төп яңалыкны без беләбез инде. Үз изоляция режимын 11 майга кадәр озайттылар. Һәм сез дә 1 май бәйрәмнәрендә изоляция режимын бузмагансыздыр дип ышанабыз. Җиңү көнендә дә үз изоляциядә булуыгыз сорала. 28 апрельдә Казанның Мед университетында практиканы вузда гына узу карары кабул ителде. Югары уку йорты өчен гадәти күренеш кебек тә бит, әмма пандемия чорында гына түгел. 30 апрельдә КДМУда Галимнәр советында уку планына үзгәрешләр кабул ителде. 30 апрельнең көне узагына кадәр студентларга ковид пациентлы медицина учреждениеләрендә практика узарга әзер булу-булмауларын хәл итәргә кирәк иде. Массу күләм мәгълүмат чаралары язуларынча, андый студентларга киләчәктә хәтта стипендияне дә арттырырга вәгъдә иткәннәр. Студентлар фикере билгеле икегә бүленгән. Берәүләр ковид учреждениеләрдә практика узу изге бурыч дисә, икенчеләр хәтта стипендия өчен дә мондый адымны сойларга ярамавын белдерде. Без исә бу сорауда беркемне дә якламыйбыз. Чәршәмбе көнне коточкыч хәл билгеле булды. 5 апрельдә Лениногорскта яшәүче хатын-кыз 2 улын якындагы торак пункттан 3 километр ераклыкта булган урманга алып китеп, шалашта яшәгән. Беренче 2 көндә алар өйдән алынган 1 ипи һәм 4 баш суган ашап торган. Азык-төлек запаслары беткәч, хатын-кыз балаларына яфрак ашатып торган. Нәтиҗәдә олы бала 18 апрель көнне качып якында гына эшләүче нефтчеләрне таба. Һәм алар балага беренче ярдәм күрсәтә. Полициядә аңлатуларынча, бу гамәлгә ана кешене балаларына чип куйдырту куркынычы этәргән. Хәзер ана кеше читкә китә алмау турында гариза язган, социаль хезмәтләр ана хукукыннан мәхрүм итмәкче. Пәнҗешәмбе көнне электрон пропускларда яңа максат булдырдылар. Хәзер физкультура һәм спорт белән шөгыльләнеп була. Әмма бу мөмкинлектән кеше бер үзе һәм иртәнге сәгать 5-тән 7-гә кадәр генә файдалана ала. Төркемдә фитнес белән шөгыльләнү, марафоннар үткәрү турында онытыгыз. Рөхсәтне фақат порталда гына алып була. Казанда октябрь аена кадәр муниципаль парковкалардан үз изоляция режимы кагыйдәләре буенча файдаланып була торган план уйлап тапканнар. Машиналарны кичке сәгать 6-дан иртәнге 7-гә кадәр шулай ук ялларда һәм бәйрәмнәрдә түләүсез рәвештә калдырып булачак. Әмма бу гына түгел. Тагын бер вариантлар каралды. Парковкаларны якындагы йортларда яшәүчеләргә төнгә ташлама белән һәм абонементлар принципы буенча бирү дә тәкъдим ителде. Тагын бер яңалык. 1 май бәйрәмнәрендә Татарстанлылар дачага чыгу өчен электрон пропусклардан миллион тапкыр файдаланган.
Бу турыда Татарстан Республикасының дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологиялары һәм элемтә министрлыгының матбугат үзәге хәбәр итте. Чыгарылышыбыз ахырында атнаның видеосын тәкъдим итәбез. Полицейскийлар, кибетләр һәм автобусларда рейдлар үткәрә башлаган. Исегезгә төшерәбез, 20 апрельдән кибетләр һәм җәмәгать урыннарында маскасыз йөрү тыела. Кибеттә чираттагы рейд вакытында полицейскийлар штраф түләргә теләмичә һәм үз көчләренә артык ышанып качырга теләгән егетне тоткарлый. Здрасте. Придется с нами пройти. В отдел полиции. А вы знаете, что вы оккупационный режим? Это не оккупационный режим. Постановление 306. Можно ваш документ, товарищ полковник? Пожалуйста. Какие вопросы? Видите, уважаемый покупатель. Молодой человек, подождите. Молодой человек. Марат, ну ты дурак, что ли? Куда ты побежал, а? Дурак, а? Ну дурак. Марат! Бу атнаның яңалыклары иде бу дуслар. Үзегезне саклагыз. Җәмәгать урыннарына чыккан очракта да медицина битлекләреннән башка йөрмәгез. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Тагын бер атнадан шушында ук күрешербез. Пока-пока.